Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Вассалату вассаламу галя хайри халқи Мухаммадин ва галя алихи ва асхаби әҗмәгыйн. Газиз дин кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Бик шат менә бүген очрашуга. Аллаһы Тәгалә җәннәтендә дә очрашуларыбызны насыйп кылса иде. Барыгызны, шул исәптән үземне дә, менә Рамазан аеның капкасы булган Рәҗәб аена керү белән тәбрик итәм һәм инде Яңа ел белән дә тәбрик итәм. Аллаһы Тәгалә шушы Рәҗәб, Шәгъбан айларын үзе риза булырлык итеп үткәреп, Рамазаннарга да кереп, Аллаһ кабул итәрлек гыйбадәтләр кылырга барчаларыбызга да насыйп кылса иде. Башта бер нәрсә сөйләмәкче булдым, мин әйтәм, Кукмараларның ишетмәгән әйберсе юк инде, диеп. Аннан инде сездә гел вәгазь кичәләре булып тора. Менә казый буларак, менә бу гаилә мәсьәләләре буенча бик күп мөрәҗәгать итүләр булгач, менә ил буенча 80 процент гаилә таркала, ил буенча инде. Әйе. Татарстан буенча да 50-60 процент. Менә бу безнең тирә районнарда 40-50 тирәсендә инде. Бик йөрәкне борчый инде. Бер көнне әнә Таяну ноктасы дигән тапшыру булды бит әле. Анда Нурулла хәзрәт менә бу аерылуларның сәбәбе динсезлек дип тә әйтте инде. Менә мин әллә безгә мөрәҗәгать итүчеләр шундый була инде. Дин тотучылар арасында да бу мәсьәләдә бардак. Теге кайвакытта ди теге чын итеп намаз укымыйчыларга караганда да күбрәк мәллә дип уйлап куясың инде. Менә бик йөрәкне борчый инде. Менә мин Әлмәттә булдым. Әлмәт, Чирмешән, андагы янәшә өч районда 80 процент дие. Гаилә таркалу. Менә бу Афанасьев, безнең Зеленодолның главасы Лаешлай бит башта. Мин Лаешка баргач, 90 процент районда гаилә таркала дип. Менә нәрсә җитми безгә менә? Нәрсәдән ул? Менә шул бик... Ә? Менә нәр шул турыда генә теге мин нәрсәдер беләм дип әйтмим инде, теге әз генә кайбер әйберләргә тукталып та китәсе килә, барып чыкса инде. Аллаһ Тәгалә дөнья яратканда бөтен җаннарны яратты. Менә бөтенебезне дә бер көнне, бер вакытта яратты. Җан буенча без бөтенебез дә яшьтәшләр. Үзен җаннарга күрсәтте. Ни форма күрсәткәндер, без белмибез. Бөтен җаннар да без, бөтенебез дә җан вакытта без Аллаһы Тәгаләне нишләдек? Күрдек, әмма үзебезне вакытта нишләмәдек? Күрмәдек. Аллаһ Тәгалә Әләстү, Әләстү би Раббикем, Раббыгыз кем дигәч, бөтен җаннар, син безнең Раббыбыз һәм тәрбиячебез дип иман китерделәр. Бөтен кешенең җаннары. Чөнки Аллаһ Тәгаләне күрделәр. Анда үзләрен күрмәделәр, үзләре турында да уйламадылар. Әмма инде менә Аллаһ Тәгаләнең бөтен эше хикмәт белән, әүвәлге безнең остазлар әйтәләр ие, Аллаһ Тәгалә җаннарга мөрәҗәгать итеп әйткән, Сез бүген мине күрдегез, үзегезне күрмәдегез. Менә мин сезне якты дөньяга чыгарып алам. Якты дөньяга килгәч, сез үзегезне күрерсез, бер-берегезне күрерсез, минем бөтен мәхлукатымны күрерсез. Әмма кемне күрмисез? Мине күрмәссез. Әгәр менә шул үзегезне күреп, мине күрмәгән вакытыгызда шушы иманыгызга туры калсагыз, актык урыныгыз җәннәт булыр, диеп, Аллаһ Тәгалә җаннарга җирне дә, җәннәтне дә күрсәткән, диеп. Менә шул вакытта безнең остазларыбыз әйтәдер ие, һәр мең җанның берсе җирдән баш тарткан, диеп. Менә һәрбер мең җанның Берсе ул 0,1 процент була инде. Шулай бит инде. Безгә җир кирәк түгел, без анда килс барсак, шушы вәгъдәбезне нишли алмабыз? Үти алмабыз, вәгъдәсез булырбыз, җәннәткә керә алмабыз. Безгә җәннәт булса, шул җиткән диеп. Менә ул җаннар кайсы берсе сабый вакытта үләләр. Анда менә без инде кемдер бармый да кала ала, әмма имамнар без җиназага бармыйча кала алмыйбыз. Сабый бала үлгәнме, тегеннән кайтканмы, безнең бармыйча хәлебез юк инде. Менә шул вакытта кайбер хатын-кызлар инде җылап, кайсы кычкырып, әнә самолет шартлагач та бер депутат трибунадан трибуна төеп кычкырды бит, Аллаһы Тәгалә нәрсә караган, самолет җиргә төшкән диеп теге. Аллаһы Тәгаләгә тел тидерергә дә күп сорап тормыйлар. Мин инде теге монда матур гына сөйләп утыргач та, хәйран кискен кеше мин, гаиләдә дә корырак кеше инде мин. Мине белгән кешеләр белә торгандыр инде. Мин әйтәм, үзегез ничәне үтердегез дип сорау бирәм. Менә ул бала сабый вакытта инде, әй, җан вакытында җирдән баш тарткан була. Миңа җир кирәк түгел, миңа ул җәннәткә китә инде, туп-туры җәннәт кошы. Ул әти-әнисенең җәннәткә керүенә сәбәпче була. Һәм инде Аллаһы Тәгалә бала үлеменең нинди зур фаҗига икәнен безгә күрсәтә. Бала үлеменең нинди зур фаҗига икәнен безгә күрсәтә. Аллаһ Тәгалә бит Коръәни Кәримдә аять белән әйтте, балаларыгызны үтермәгез, һәр бала ризыгы белән туа диеп. Менә бүген менә рәхәт тормыштан дип әйтеп китте хәзрәт. Менә өйләр зур, нәрсә ашыйм дигән әйбер юк, нәрсә киим дигән әйбер юк. Әмма балаларыбыз кайсыбызныкы унау торып басыгыз? Менә кайсыбызныкы унау? Берәү больницага барган, врачка әйтә икән, балам бик авырта, бик борчый, безгә бик читен. Җитмәсә икенче балага узганмын, икенче баланы төшерергә кирәк диеп. Врач әйткән, бик авыртамы тегесе, авырта, бик борчыймы, бик борчый. Алайса әйдә, ансына укол кадыйбыз дигән. Шуннан сразу якасына ябышкан. Син нишлисең диеп теге. Ә эчеңдәге сул түгелме дигән. Менә ул сабый үлемнәре безгә вәгазь өчен Аллаһы Тәгалә аларны дөньяга китерә. Мин бер ханым белән очрашып сөйләшеп утырдык та инде. Ике балабыз бар, дим әйтәм, өченчесе. Син ди продленкага күпме акча кирәген беләсеңме ди. Кружокка күпме кирәген беләсеңме ди. Тегендә йөртергә күпме кирәген беләсеңме? Әйтәм, син Аллага ышанасыңмы соң? Ышанам ди, намаз укыйм ди. Син бит мин әйтәм, әле генә Аллаһ Тәгалә өченче балага нәрсә бирми? Ризык бирми дип әйттем. Бу бит инде ышанмау була. Аллаһ Тәгалә әйтә, һәр бала ризыгы белән туа ди. Ә син әйтәсең нәрсә дисең? Юк, өченче балага бирми ул дисең. Менә икесенә бирә менә. Менә бүген сугыш бара, йөрәкләр әрни, Групплар кайта, безнең районга да шактый кайтты, сезгә дә шактый кайтты. Әмма бит менә тып-тыныч, рәхәт тормышта көн саен 11, 11 мең баланың җаны кыела. Көн саен 11 мең аборт ясала официальный гына Россиядә. Менә телефоннан тауып әйттеләр инде, миңа телефонда актара белгән кешеләр актарсагыз карый аласыз. 26 нчы елданмы, 24 нче елданмы, бүгенге көнгә кадәр 240 миллион баланың җаны кыелган ди. Менә күз алдына китерегез, 240 миллион. Ачтан үлгәннәрме алар? Менә шуңа күрә менә ул дөнья яратылганда җирдән баш тарткан җаннар кайсысы сабый вакытта үлә. Менә безгә гыйбрәт өчен балаларыгызны үтермәгез дигән аять бар. Кайсы берсе инвалид булып креслода утыра. Я акылга зәгыйфь була. Бу нишләп диеп без шулай ук сорау бирә алмыйбыз. Бу нишләп алай диеп. Чөнки менә алар да дөнья яратылганда җирдән баш тарткан җаннар. Аларны ни өчен Аллаһ Тәгалә дөньяга китерә? Менә син мәчеткә бара аласың, әнә ул бара алмый. Син Коръән укый аласың, аны күзе күрми. Менә ул акылга зәгыйфь дип аны, аның өстендә намаз юк. Әгәр сиңа сайларга куйсалар, акыллы булып намаз укып яшисеңме? Әйдә менә бүген диванага әйләнәсең. Зато тәһарәт аласы юк, намаз да укыйсы юк. Шулай бит инде. Кайсысын сайлар идек? Менә без гамәл гыйбадәтебезне ихластан, сөенеп башкарсын өчен, менә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, һәрбер эшне җиңеллек белән яратып, сөеп башкарыгыз, диде. Менә мәчеткә дә йөгерә-йөгерә сөенеп барсын өчен, намазларыбызны да сөенеп йөгерә-йөгерә укысын өчен. Менә Аллаһы Тәгалә шундый кешеләрне яраткан. Менә алар укый алмыйлар. Алар җәннәт кошлары, аларны караган кешеләр дә җәннәткә керә. Менә инвалидлар декадасы булды. Шундый инвалид кеше бар икән авылда, нәселдә, гаиләдә, аларны карау бөтенебезнең өстендә фарыз кифая. Безнең өстә бурыч, без булышырга тиеш аларга. Безнең бурыч булып тора ул. Беренчедән, менә гыйбадәтебезне арттырабыз, икенчедән, аларга ярдәм итеп, һәм инде менә җирдән баш тарткан җаннар сугыш кырларында, төрле катастрофаларда үләләр. Чөнки менә җомгага гына чакырасың, мин яшь дие. Әле миңа иртә ди, картайгач йөремен дие. Картайгач гарантияң бармы соң менә? Менә ул җомгага чакыру дигән әйбер дә бик кызык икән ул менә. Менә мин авылда 35 ел указлы имам булганыма 13 ноябрьдә 35 ел булды. Мин кешеләргә намазлык, дисбе, календар алып барадыр идем инде. Пенсиягә чыга яше җиткән кешегә 59 яшендә мин әйтәм, давай 60 яшеңне. Аның хәзер пенсиясе дә үзгәрде бит инде, дөнья буталып бетте теге. Элек точно беләдер инде 60 яше тула торган кешегә барасың. Бүген теге яңа елга чыккач яздырган кешеләр теге 60-тан чыгасы урынга 63-тән дә чыктылар. Теге аларга керсәң кыйнап чыгарга да мужиклар ачудан. Менә хәзер миңа 70 була инде быел Алла бирсә. Теге 59-60 яшьлек кешеләрне күрәдем, әйтәм, болар яшь бит әле, болар ничек йөрсеннәр, дим. Алар яшь күренә, теге. Әйтергә уңайсызлар, бу яшь кешеләрне мин әйтәм, ничек теге 30-40 яшьлек вакытымда чакырадыр инде, болар карт кеше инде дип. Хәзер әйтәм, болар яшь бит әле, болар ничек мәчеткә йөрсен дип теге. Менә ансы да менә бер кемгә дә гарантия бирелмәгән. Менә шушы ә инде мең җанның да меңнән бере җирдән дә, җәннәттән дә баш тарткан, диләр и безнең остазларыбыз. Сезгә нәрсә кирәк соң дигәч, безнең сиңа якын буласыбыз килә, безнең синең янәшәсеңдә буласыбыз килә, дип әйткәннәр Аллаһ Тәгаләгә, дип. Менә болар пәйгамбәрләр, әүлияләрнең җаннары булган. Менә кайбер кеше әйтә, әнә намаз да укый, ди, ураза да тота, харамга да керми, үзенең авыртудан башы чыкканы юк, хәерчелектән башы чыкканы юк, ди. Иң күп теге иң күп авырлыкны пәйгамбәрләр күргәннәр. Менә алар әүлияләр, пәйгамбәрләрнең җаны булган инде. Аллаһ Тәгалә әйтә бит, ай Аллаһ Тәгалә ул җаннарга әйткән, мин бит авыру сырхаулар, кайгы-хәсрәтләр кеше булган кеше янында булам. Сез шуңа сабыр итәрсезме, диеп, без сабыр итәрбез, дигәннәр. Моны инде мин нәрсәгә сөйлим? Менә көферлеккә төшмәскә кирәк. Безнең бит инде бүген аның эше үзе җен шикелле сәламәт икән, эше гөрләп бара икән, без инде ул кешене нәрсә дип саныйбыз? Бәхетле дибез теге. Малына кимлек килә икән, авырый икән, без инде аны бәхетсез дип саныйбыз. Бигрәк тә Аллаһ Тәгалә нишләп менә үзе намаз да укый бит инде. Әле бер көнне миңа да бер кеше шалтырата. Сәдака да бирәм, ди, менә ятимнәргә дә булышам, ди. Нишләптер баемыйм, ди. Нишләп микән, ди, миңа сорау бирә инде. Менә инде бүген сугыш та бара, групп белән кешеләр дә кайта. Менә анда кайткан кешеләр дә ниндидер сәбәп белән менә шушы дөнья яратылганда җирдән баш тарткан кешеләр инде. Без аны теге дөрес итеп аңлый белергә кирәк. Менә хәзер без Иман китердек, шул сәбәптән бөтенебез иманлы булып, шушы сынау дөньясына киләбез. Аллаһ Тәгалә әйтте бит, менә безнең бу дөньяга килүебезнең иң беренче бурычы, иманлы булып килдек, иманлы булып китәрлек итеп нишләргә кирәк? Яшәргә кирәк. Аллаһ Тәгаләне дә күрдек җан вакытта. Аллаһ Тәгалә пәйгамбәрләр дә җибәрде, Коръән дә бар алдыбызда, бүген тыйган кеше дә юк. Менә иманлы булып китәрлек итеп яшәргә нәрсә нәрсә комачаулый бүген? Нәрсә комачаулый бүген? Менә бу дөньяга теге дөньяда Әл-Мисак вакытында дөнья җаннар яратылып, без иман китергән вакыт бит инде ул Әл-Мисак дип атала теге. Әл-Мисак вакытында без Аллаһ Тәгаләне күрдек, арада бер нәрсә юк иде. Бүген дә без әйтергә яратабыз, Аллаһ Тәгалә белән бәндә арасында бернинди киртә, бер нәрсә юк диеп. Әмма Аллаһ Тәгалә белән бәндә арасына Аллаһ Тәгалә үзе белә безнең арага дөньяны куйды. Менә дөнья бар. Әбу Бәкер разыйхым вафат булганда, менә Әбу Бәкер разыйхым тур, Гомәр разыйхым турында кино бар, бик матур. Менә карасаң, бик күп гыйбрәтләр алырга була. Менә хәзер балалар белән дә утырып карап була. Менә хәзер Йосыф галәйһиссәлам турында 45 серияле кино чыккан. Менә балалар белән утырып карап була. Шул хәтле җылый-җылый да каралар. Ничек дога кылганнары да күренә. Менә шундый кинолар бар. Әбу Бәкер разыйхым да вафатында әйтә. Байлык килер, ди, сезнең бер вакыт дөньягыз киңәер, шуннан куркам, ди. Гомәр разыйхым да вафатыннан әйтә, мин ширектән караганда да, ди, сезнең дөньягыз киңәюдән куркам, ди. Менә без баесак, байлык килсә, менә бик матур итеп әйтте бит, тормыш рәхәт диеп. Без бәхетле булыр күк диябез инде, безгә бәхет килгән күк дия. Менә бу яктан караганда, дөнья киңәйгән саен Аллаһ Тәгалә эшли. Ерагая менә. Борчу, кайгы, хәсрәт килгән саен бер җирдән менә кеше бәхетле булсын өчен аңа болай караганда ике әйбер генә кирәк инде, чын итеп караганда. Үзе сәламәт булса, гаиләсе тыныч булса, әйбәт. Ул вакытта бөтен нәрсә онытыла. Әмма инде бер кырыйдан әз генә чеметеп алса, Аллаһ Тәгалә дә искә төшә, дога да кыласың, сәдака да бирәсең, мәчеттә дә ихласрак буласың. Менә болай караганда, борчу, хәсрәт, малның кимүе артуга караганда ничегрәк булып тора. Чөнки Аллаһ Тәгалә белән араны якынайта. Әмма безгә ансы түгел, тегесе кирәк. Менә без үзебез дә сизмичә, менә дөнья диеп, мал диеп, менә бүген инде кыямәтнең билгеләре турысында сөйләгәндә, теге яшь хәзрәтләр күбесе теге Әҗүҗ-Мәҗүҗне сөйли инде, Дәҗҗалны да сөйли, Әҗүҗ-Мәҗүҗне дә, аны язалар да инде. Аннан кайвакыт балалар да куркып кайта инде. Менә безнең әби-бабайлар ул мәсьәләгә бик кермиләр ие. Кыямәт алдыннан кешеләр булган өстенә тагы өй салырлар, анда торырга кеше булмас диләр ие. Ул вакытта бит инде без җиде аршын өйдә торабыз, 5 метрга 5 метрлы өйдә. Анда әби-бабай, малай-килен, Биш-алты бала, дүрт бәкәй, бер бозау, ике яказ. Без әйтәбез, ничек инде өй булып анда торырга? Менә бүген бит инде 100 квадрат метрдан ким түгел беребезнеке дә. Анда әби бабайга урын юк инде. Бәбәйгә урын юк бит. Балага урын юк. Балага урын юк. Менә Шушы менә дөньяга килдек, дөньяны күрдек һәм кемне күрдек? Үзебезне күрдек. Менә үзебезне күрүгә менә монда безнең эчтә мин исемле бер пот барлыкка килә. Менә сәхабә теге мөшрикләр потларга табынганнар дибез бит әле. Ул җыен поттан да әшәкерәк мин дигән пот барлыкка килә. Аны ашатырга кирәк, аны киендерергә кирәк, аны көйләргә кирәк, аның көеннән торырга кирәк. Нинди монда Аллаһ Тәгалә монда? Монда бит теге пот бар. Менә шуңа күрә Бәдер сугышыннан кайткандан да бер мөселманга каршы өч кәфер сугыша. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, кече җиһадны җиңдек, зур җиһадны җиңәсе бар. Нәрсәне җиңәсе бар? Менә минне җимерәсе бар. Менә минне җимерәсе бар. Теге Кәгъбә тирәсендәге потларны да җибергәннәр. Бүген теге капка төбендәге сыннарга да кемнеңдер эче пыша, чыршыга да кемнеңдер эче пыша. Пышсын инде пышуын, но бит аннан яманрагы бар монда. Мин бар бит. Менә безнең бөтен гомеребез менә шушы минне көйләп үтә. Мин генә кеше, мин генә акыллы, миңа гына булырга тиеш. Көнчелек тә шуннан килеп чыга. Гаилә таркалуы да шуннан килеп чыга. Бөтенесе шуннан килеп чыга. Менә беренче беренче бурыч менә шушы мин дигән потны җимереп, Аллаһы Тәгаләне танып яшәргә һәм дөньядан иман белән үтәргә. Бу бөтенебезнең беренче бурыч. Әгәр иман белән үтә алмасак, безнең бөтен яшәвебезнең мәгънәсе югала. Мәңгелек җәһәннәмгә керәбез, анда хәлебезне беркем үзгәртә алмый. Икенчесе, һәрбер сәламәт кеше гаилә корырга һәм үзеннән соң менә үзенә караганда менә моның кадәр генә булса да яхшырак балалар калдырырга тиеш. Менә гаилә кору. Аллаһ Тәгалә бөтен нәрсәне парлы итеп яратты. Ялгызлык Аллаһ Тәгаләгә генә хас сыйфат. Ялгызлык Аллаһ Тәгаләгә генә хас сыйфат. Теге Аллаһ Тәгалә ширек кылабыз, тиңдәш кылабыз дип өйләнмичә йөргән кеше дә шулай була инде. Теге ул ялгыз яшәргә тиеш түгел, Аллаһ Тәгалә генә ялгыз яши. Син ширек кылу буласың, буласың инде бер яктан караганда. Кемне генә кайгыртасың теге, минне генә инде җай. Менә бүген кайбер кешеләр балаларыннан зарлана теге. Әмма балалар чынлап торып начар икән, димәк, без гаилә корганбыз, әмма балаларны үзебездән караганда яхшырак итеп нишли алмаганбыз? Тәрбияли алмаганбыз. Икенче бурычын гаилә коруын корганбыз, әмма бу монда күп күп ни әти-әниләрдә килеп чыга. Гаеп бездә килеп чыга. Чөнки без Безнең хатабыз нәрсәдә? Менә бала дөньяга килә, без аны теге мин дигәнен тәрбиялибез инде. Анда бүтән нәрсәдә эш юк. Киеме кешедән ким булмасын, роддомнан чыкканда юрганы белән линзасы кешедән ким булмасын, коляскасы кешедән ким булмасын, мәктәпкә барганда сумкасы кешедән ким булмасын. Аннан гәҗиткә яза, мәктәпкә бару ничә сумга төшә диеп. Теге безнең шикелле абыеңнан калган сумканы, я теге сандалны киеп, Барсаң әллә нәрсәгә төшмәс инде ул. Ул бит инде үзебезнең аркада килеп чыга, яр, яр, бит. Кеше булсын дияргә онтабыз. Менә кешедән ким булмасын дип тырышабыз, кеше булсын дип әйтергә онтабыз. Аннары ах хайван дип кычкырырга туры килә инде. Менә гаилә кораб. Хәзер менә икенче бурычны үтибез, гаилә корабыз. Бүген, Аллага шөкер, ну гаилә коручылар да беренчедән кормаучылар барлыкка килде. Элек инде 25-тән үткән кешене карт җегет дип йөртәләр авылда. 28-ләр, 27-ләр булса, менә хәзер никах укыйбыз, 37-ләр, 38-ләргә укыйбыз теге. Нишләп йөриләрдер алар шунда, белмим инде мин. Әмма менә никахка барабыз икән, һәм инде менә бүген иң беренче хатабыз гаилә кору, гаилә буенча бернинди тәҗрибәсе булмаган балалар кулына тапшырылган. Менә ихтималлык теориясе дигән фән бар, теория вероятность. Аның буенча ике очраклы әйбернең берсе генә яхшы була. Менә безнең менә бу тәртиптә гаилә коруның корганда 50 проценты таркалырга тиеш. Ни буенча? Фән буенча инде. Чөнки гаилә ничек корыла? Очраклы корыла. Әле авылда әзрәк кеше берсен-берсе белә. Минем остазым бар ие. Менә ди базарга барып сыер алалар ди. Иң беренче менә сыер алганыгыз бармы? Монда авылда яшәүчеләр кеше бармы? Иң беренче нәрсәсен сорыйсың? А? Нәселен сорыйсың, аннары типмиме дип холкын сорыйсың теге. Нәселен дә тикшерә ди, холкын да тикшерә ди, сыер ала ди базарга барып. Аны ди сатып җибәреп тә була, суеп ашап та була ди. Ә аны тикшерә дие. Хатын ала гомерлеккә дип әйтеп, танцы, мансы, обжимансы, я тебя люблю, өйләндем. Нәселендә дә эш юк, холкында да эш юк. Һәм ул әти-әнигә түгел, балалар кулына тапшырылган. Гаилә буенча бернинди тәҗрибәсе булмаган балалар. Элек бит инде әти-әни баласына парын эзләгән, шулай бит инде. Аны Искелек калдыгы дип безгә өйрәттеләр инде мәктәптә. Шуннан трагедия ясап, ниләр, әсәрләр әзерлиттеләр инде. Әнә бер бай кызы хәерче, әй, бер хәерче җегет, әй, бер хәерче кызына бай җегете гашыйк булган, хәерче кызы хәерче җегетен ярата икән дип, Әмирхан дигән, Еники дигән язучыны беләсезме? Ул язып чыкты, бу дөрес түгел диеп. Элек бөтен кешенең бай кешегә чыгасы киләдер иде, тамак беренче урында диеп. Берәү дә бүтәнен уйлап тормыйдыр. Ул ди теге бай кешегә кияүгә чыгу, менә бу сюжет дөрес түгел дип Әмирхан Еники моны язып чыкты теге әсәрендә. Һәм инде әле менә бүген менә безнең Үзбәкстаннан, Таҗикстаннан, Кыргызстаннан килгән танышларыбыз бар, дусларыбыз бар, үзебезнең арада да алар бар. Әле менә Риода укыта торган бер укытучы миңа әйтә, Җәлил хәзрәт, өйләнәм, ди. Мин әйтәм, кыз таптыңмыни? Әти белән әни кыз тапканнар, ди, өйләнергә кайтырга куштылар, ди. Әле күрмәгән, өйләнергә кайта, әти-әнисе тапкан. Без каравыл кычкырыр идек теге. Анда бит таркалмый. Бездәге шикелле түгел. Менә безнең беренче ниебез теге Менә бу да безнең кимчелек булып тора гаилә корганда. Аны әйтсәң, инде ул дөрес түгел дип әйтәселәре килә инде. Һәм инде менә никахка килгәндә, никахның, әлбәттә, шартлары бар. Иң беренче шушы шартлар үтәлмәсә, никах укылырга тиеш түгел. Иң беренче безнең иң кыз белән җегет мөселман булырга тиеш. Бүген инде никах укытасы килгәч әйтә инде ул теге без аны әйттерәбез инде. Чөнки иманның ике генә шарты бар бит. Әл иманун икрарун билисани ва тасдикун бил кальби. Телең белән әйтәсең, күңел белән ышанасың. Без күңелен ярып карый алмыйбыз. Теле белән әйткәнгә ышанып никахны Укыйбыз теге. Әмма бит аның әти-әни, аның иман китерүнең, иманның нәрсә икәнен балаларга аңлатырга тиеш, без дә аңлатырга тиеш. Никах вакыты җиткәч кенә теге дәфтәргә язып, бер 5 минут аннан кабатлатып теге алай гына әйтелергә тиеш түгел, әти-әни бит инде аның бурычы. Менә үзеңә караганда яхшы булсын дигәндә. Аның бит инде ул бурычы. Менә иманлы булып килә, ә ни өчен шаһитләр алдында кычкырып ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расул дип әйтергә тиеш? Менә нәзер дигән әйбер бар. Бүген инде өшкерүчеләргә барсаң, алар сиңа гениальный бер диагноз куя. Берничәне куялар инде, берсе онтылган нәзерең бар ди. Аны исбатлап та булмый, кире кагып та булмый. Аннан кеше баш вата инде, нәрсә дип уйладым микән, ди. Уйлаган әйбер нәзергә керми. Менә ачу чыкканда хатынны да бәреп ташлыйсы килгән вакытлар була. Нәзерем бар дип йөрмисең бит теге. Качан моны үтим микән, ә, дип. Хатын-кызлар үпкәләмәсеннәр инде, аларның да ачу чыккан вакытта шундый халәтләре буладыр инде безгә карата теге. Мин аларның халәтен белмим инде. Менә өстеңә бурыч булып, нәзер булып төшсен өчен кычкырып, телең белән кеше алдында әйтү кирәк. Менә шул әйбер булса, шуны эшләр идем дип, кычкырып телең белән әйтсәң, бу нәзер була инде. Син аны үтәргә тиеш буласың. Кеше алдында ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расул әйттең, димәк, мин Аллаһ Тәгаләне таныйм, Пәйгамбәр саллаллаһу таныйм, алар кушканны үтим, тыйганыннан тыелам дип вәгъдә бирүең була. Менә иманны элек ятлыйлар, ягъни ятлаталар. Мин дә бүген үзебезнең мәчеттә йөргән балаларга ятлатам иман шартын. Кәлимәтен таибәтен дип тотына. Аның бит инде ахырдан иң соңгысы иманым мөфәссал, аннан алдагысы иманым мөҗмәл. Әмәнту билләһи кәмә һуә би әсмаихи ва сифатихи ва кабилту җәмига әхкәми. Иман китердем мин Аллаһы Тәгаләгә, аның бөтен күркәм исемнәренә, бөтен сыйфатларына, риза булдым бөтен хөкемнәренә. Риза булдым бөтен хөкемнәренә. Ә син намаз укырга авырсынасың, ураза тотмыйсың икән, я үзеңне Аллаһ Тәгалә кушканча тотмыйсың икән, син бит бөтен бөтен хөкемнәренә риза булдым дип әйттем бит. Шулай бит инде. Син бит инде вәгъдәңне үтәмисең. Вәгъдәңне үтәмисең. Вәгъдәңне боздың, теге монафик кем микән ул, вәгъдәсендә тормый. Без дә вәгъдәдә тормыйбыз. Без бит менә иман китергәнбез икән, без әйттек. Муса галәйһиссәлам Тур тавында Аллаһ Тәгалә сөйләшкәндә Аллаһ Тәгаләгә сорау бирде. Син риза булсын өчен дигәч, мин биргән тәкъдиреңә риза бул диде. Тәкъдирнең яхшысы да, яманы да Аллаһы Тәгаләдән. Син инде Аллаһы Тәгаләнең хөкеменә риза икәнсең, хотя бы зарланмаска кирәк инде. Ә без зарланабыз бит. Димәк, риза түгел. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйтте, әгәр бәндә Аллаһы Тәгалә белән ике арасын төзек тотса, бу дөньяда ук дүрт төрле сөенеч күрер. Беренчесе ир икән хатыныннан уңар, хатын икән иреннән уңар. Икенчесе балалары яхшы булыр, өченчесе дуслары яхшы булыр, дүртенчесе Аллаһы Тәгалә ризыгын табарга ярдәм итәр, диде. Син бит инде вәгъдә бирдең, Аллаһ Тәгаләнең хагын хаклыйм дип иман китердең кешеләр, шаһитләр алдында. Хәзер синнән Аллаһ Тәгалә бәй караны төзек тоту кала. Менә шушы дүрт мәсьәләдә ниндидер проблема чыга икән, берәүне дә гаепләмә, Аллаһ Тәгалә белән ике араңны тикшер. Кигән киемеңдә харам юкмы? Ашаган ризыгыңда харам юкмы? Намазың укыламы вакытында? Һәм инде бит инде менә балаларыбызга да шушыны аңлатып үстерергә кирәк. Менә шуңа күрә һәм инде иманның яртысы сабырлык, яртысы шөкерана. Әле Никахта гына түгел, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, көн саен ким дигәндә 100 мәртәбә ла илаһа иллаллаһ дип әйтегез, диде. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә, Гузу биллаһи минәш шәйтанир Я әйюһәлләзина аману амину, әй иман китергән кешеләр, иман китерегез, диде. Димәк, гел кабатлап торырга кирәк. Менә бу бездә сабырлык һәм шөкрана хисен барлыкка китерә. Менә гаилә таркалуның бүген 41 төрле сәбәбен гәҗиткә язалар. Гаилә таркалуның ике генә сәбәбе бар. Берсе, кешеләр берсенә берсе сабыр итми, берсе барына нишләми? Шөкер итми. Менә шушы ике. Ә бу менә бу синдә шушы ике сыйфат булсын өчен иман кирәк сиңа. Телдә генә түгел, теге никах укыганда әйткән ла илаһа иллаллаһ дип. Менә күңелеңнән әйтеп, әйттең, вәгъдә бирдең, үтәргә кирәк шартларын. Тыйганыннан тыелырга кирәк. Алла Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтте, Я әйюһәлләзина аману зкруллаһа зикран кәсира, зикран кәсира фәсәббиху бөкрәтән ва асила. Әй иман китергән кешеләр, Алла Тәгаләне кат-кат зикр итегез, иртәләрен, кичләрен зикр итегез. Әлбәттә, Коръән уку да зикр, әлбәттә, намаз да зикр. Әлбәттә, лә иләһә иллаллаһ дип әйтү дә зикер. Әлбәттә, әлхәмдүлилләһ, сөбханаллаһ дип әйтү дә зикер. Әмма менә Аллаһ Тәгаләне бер туктаусыз зикер итегез дигән ул теге бер өзлексез лә иләһә иллаллаһ дип йөрмисең. Менә һәр адымыңны, һәр гамәлеңне, һәр эшеңне менә бу Аллаһ Тәгалә каршында дөресме, юкмы? Шуны уйлап эшлисең. Бүген инде кайвакыт ашка барасың, хатын-кызлар кайвакыт, кайвакыт ирләр дә конфетны я печеньены тикшерә башлыйлар. Мин әйтәм, иң беренче кесәгездәге акчаны тикшерегез. Акча дөрес юлдан кермәгән булса, аңа теге супер хәләл алсаң да харамга әйләнә бит инде. Менә шуңа күрә иман дигәндә, иман китерәбез икән, Без инде хәзер тормышны үткән, теге саташасын саташкан, теге э, карт кеше картаеп гөнаһ эшли алмый башлагач, акыллы сүзләр генә сөйли дигән сүз бар бит инде. Гөнаһ эшләргә әллә нәрсә хут та калмаган инде. Ну, менә балалар без абынган ташка абынырга тиеш түгел. Менә нинди мәдрәсә хыялланып та булмаган. Менә нинди мәчетләр. Без бит 40 ел элек монда бит инде. Менә монда төзелгәндә булырына да ышанмадык, мәчете булыр микән дип. Менә мөмкинлек бар, әмма менә иманның нәрсә икәнен, ул бездән әйткәч, нәрсә без эшләргә тиеш? Өйрәтәбезме балаларыбызга? Җиткерәбезме? Тамагы тук, өсте бөтен, ашасын, җигерсен, бирсен, аннан бер җыл эшләми торган акчалат, эшләмичә генә акчала торган җиргә урнаштырсак, бала алдында бөтен эшне эшләгән булып саналабыз. Менә шуңа күрә иманны кешегә укыла никах. Мөселман кешегә укыла. Менә анда сабырлык та була, да шөкрана хисе дә була. Икенчесе инде шаһитләр. Никах укучыдан тыш, бер ир-ат, ике хатын-кыз, я булмаса ике ир-ат шаһит кирәк. Ул шаһит нәрсә дигән сүз? Менә Мәлики мәс Мәликидә бит шаһит юк име? Мәликидә ни өчен шаһит юк? Мәлики менә халыкка игълан итүдә шаһитлек өсте, өстән төшә ди. Шаһит ул синең бергә яшәвеңне халыкка игълан итү. Менә бүген икенче хатынга диеп никах укытырга киләләр. Кайвакыт инде. Мин укымыйм инде әнишне алай килгәннәрен. Кызның әти-әнисе булсын дип шарт куям инде, белсеннәр. Ул бит инде беркем белмәсен дие. Ул бит инде гражданский брактан да хуже. Гражданский бракта яшәүче кеше ул кешегә үзенең бергә яшәгәнен нишли? Игълан итә. Аларны игълан иткәннәр икән, аларны зина кыла дип тә әйтеп булмый теге. Шартына килеп бетмәгән, әмма бит алар игълан итәләр кешегә. Ә монда килә, хикмәт бит синең хөтбә укуыңда түгел, хикмәт бит теге кешегә без бергә яшибез диеп игълан итүеңдә, ир үзенең вазифасын үтим дип, хатын үзенең вазифасын үтим дип вәгъдә бирүдә бит инде. Менә шуңа күрә шаһит дигән әйбер бар. Һәм инде мәһәр. Менә мин моны сөйләгәндә Рәдифнең авызы җырылыр инде кәнишен теге. Чөнки кыз балага мәһәрне кызның әтисе билгеләргә тиеш. Кызының булганлыгына, уңганлыгына, нәселенә карап, Менә синең инде мин машина маркаларын белмим инде, капка төбеңдә бик яхшы машина тора. Хәзер нигә куйдың, сатам диеп игъланга куйдың. Берәү килә дә теге ака бәясен бирә сиңа. Ярар, ал инде дип, я машинаны сатарга кирәк дип биреп җибәрәсеңме? Артына тибеп куып чыгарасың, син нинди машина икәнен белмисеңмени моны ди. Шулай бит инде. Безнең кызларны сорарга киләләр. Ә кияү нәрсә бирсәң дә ярый инде. Ул бит инде минем кызым шундый инде тегене теге. Менә ул шәригать буенча менә бер генә халык тагын шулай итеп кызларын мыскыл итми. Татар халкыннан башка. Әле бер көнне, әнә, диде, шул ук таяну ноктасында әйтте бит, төрек кызын алганнар, вертолет сораган мәһәргә. Ну, кызларыбызның. Аннары миңа шалтыраталар. Ачу чыкканда хатынга талак дип кычкырганмын, ди. Нәм әйтәм, аны ачу чыкмаганда берәү дә кычкырмый инде, анда башта бүтән уй була бит. Аннан наданлыгым аркасында, ди кайсы берсе. Мин әйтәм, надан кеше хатынын кыйнап ташлый, күтенә тибеп, өеннән куып чыгара. Ну, талак дип әйтми. Талак дип әйтер өчен ул бер ел булса да мәдрәсәдә укыган булуы кирәк. Менә талак дип кычкыргач, бер миллион акча чыгарып бирәсе булса, ашыгып кычкырыр идем. Ул бит мәһәр менә әйтәләр, җегет кешегә авырлык килә. Әлбәттә, менә кайсы кешене беләсең, тырыш ул, булган ул авылда беләсең, әмма әле аның бүген байлыгы юк. Әмма бөтен кеше белә, ул тырыша, эшли, булган кеше бит инде, без аны беләбез. Аны бит инде мәһәр бит ул менә обязательно табында чыгарып биреләсе әйбер түгел. Менә җегет килделәр Рәдифкә кыз сорап, менә кияү булачак кияүгә әйтә, менә энем дие, менә никах табынында 50 меңлек бүләк бирәсең. Аннан соң 5 ел эчендә бер 100 меңлек бүләк бирәсең. Алай болай кызыма талак дип кычкырсан, 1 миллион бирәсең, 2 миллион үзе әйтеп куя. Менә үстергән кызны, шушы яшькә җиткән, укыткан, кемнеңдер малае пробовать итеп карасын да кире биреп кайтарып бирсен дип үстермәгән бит инде. Әлбәттә, монда теге малайлары гына булган кешеләр икенче төрле уйлый инде, минем белән килешмәскә дә мөмкин. Әмма бит менә хатын алу бездә проблема түгел теге. Һай, мин әйтәм, бер дә уйламыйча бирәсез инде, дим, берсен бер кызга никах укырга чакырдылар да. Никах укыганчы әзрәк туганнары белән сөйләшәм. Җизнәләр әйтә. Ошатмаса кайтыр, ди, чыгып карасын, ди. Син, ди, чакырганнар икән, укуыңны бел, ди. Менә бит инде алай иттереп булмый менә. Шуңа менә президентыбыз аерылу процессын катлауландырырга кирәк, ди. Мәһәр урынында булса, ул үзеннән-үзе катлаулана. Әйтәләр, ул җегет кеше нишләсен инде, мескен, нишләсен, теге мәһәрне мәһәрне бит инде аны шуңа күрә талак дип кычкырсаң дип куя 2 миллионны. Ну, талак дип кычкырмый инде. Әгәр инде кыз бала инициативасы белән үзе аерылам дип талак сорый икән, теге мәһәрне аннулировать итә алалар. Шулай бит инде. Бу мәһәр юкка чыгара, син миңа талак бирәсең. Менә монда нинди авырлыгы бар җегет кешегә, я? Нәрсәгә куркабыз менә шушыны? Ә теләсә ничек талак дип кычкырмас. Бүген өчне кычкырдым, ди. Җәмәгать аерылыр өчен бер талак җитә. Менә Аллаһ Тәгалә безгә пистолетка өч патрон, өч пуля биргән. Аны маңгаена терәп берне аткач бит инде син фашист түгел, тагы тагы ике нәрсәгә атарга инде. Ычкына бит инде шул җитә. Син аны контрольный выстрел ясарга кирәкмени? Ике патроның запаска калсын. Менә бер талак дип әйттең хатыныңа, бер тапкыр. Өч күремгә хәтле килешмәдегез, өч күрем үткән, ирекле булды. Кирәк икән никах укытып сиңа чыга ала, кирәк икән башкага чыга ала. Бетте. Өчен әйткәч, просто сиңа гына чыга алмый, бетте. Менә берәү җитә, берәү. Бер көнне бер кыз бала шалтырата миңа, мәдрәсәдә укый икән. Ирем, мин синнән риза түгел, менә әзрәк теге мин кушканчарак бул инде, нәрсәдер претензия белдергән инде. Менә гаилә булгач килеп чыга бит инде. Менә бер көнне миңа да килделәр, теге ни хатынының гаепләре бар икән, берсе тәһарәт алганда суны күп тота икән. Менә аерылырга кирәк. Шуның шикелле теге. Хатын әйткән, алайса миннән риза булмасаң, талак айт дигән. Әйт ди икән, тегесе чыдый алмыйча әйткән инде хатынга ярыйм дип. Аннары якасын ан тагын берне әйт ди икән, тагын берне әйткән, аннан тагын берне әйткән. Өченче көн инде миңа әйтәләр, ну, безне кушарга кирәк, инде ничек кушасың? Менә шуңа берәү җитә. Анда мәдрәсәдә укыганда да әйтсәң, берәү җитә, берәү менә. Кире тормыш бит инде бер төрле ачу чыкканда бер төрле буласың. Уйнап әйтсәң дә, ачу чыкканда әйтсәң дә, мин әйтә үземне үзем белештермичә әйткәнмен талакны ди. Мин әйтәм, кем әйтте соң талак әйткәнең? Нишләп кем әйтсен ди, үзем белдем ди. Мин әйтәм, шул белештермәгән булмыйсың бит инде. Менә син кичә талак дип кычкырган идең дип кемдер әйтсә, бу үзеңне үзең белештермичә әйтү була инде. Әйткән, ну белмәгән. Һәм инде менә мәһәрдән соң инде егет белән кыз бер-берсенә туган булырга тиеш түгел, никахта торучы булырга тиеш түгел. Әмма тагы бер әйбер бар, менә ЗАГСта язылышканнар икән, суд, судка биреп хатын аерылган икән, ул шулай ук бер талакка санала. Ир бармаган булса да, кул куймаган булса да. Ни өчен? Ни өчен? Менә без ЗАГСта кул куйганда, анда без Россиянең Семейный кодексына риза дип кул куябыз булып чыга. Семейный кодекста һәр хатынның аерылу хокукы бар. Мин ЗАГСта кул куйганда, мин хатынның аерылу хокукын таныйм дип кул куясың. Автоматически, син беләсеңме, белмисеңме, анда эш юк, но син кул куйдың. Ул кайчан тели миннән аерыла ала дип, башында ук менә никах укыганда да әйтсәң, теге язылышмадың, но никах укыганда әйттең, менә никах укыйбыз, хатының шарт куйды, мин сиңа кияүгә чыгам ди. Мин теләгән вакытта талак бирәсең. Син ярар дидең, никах укыды мулла, димәк, хатының кайчан сорый, мин аер дип, син нишләргә тиеш буласың? Чөнки син бит моның белән риза булдың. ЗАГСта кул кую да шулай ук. Кайсы бер кеше әйтә, ир кеше әйтә, «Э, мин, мин риза түгел дим. Ну бит ЗАГСта беренчедән кул куйдың, икенчедән соң бит инде суд карарын нигә бирә аласың? Апелляция нәрсә санала әле, Рәдиф хәзер? Син суд карарын мин риза түгел дип кабат карагыз дип бирмәгәнсең икән, син бит инде моның белән ризалашкансың булып чыгасың. Шулай бит инде. Менә шуңа күрә менә бу әйберне дә теге белергә кирәк инде. Һәм инде менә тагы бер әйбер бар инде, ул икенче хатын мәсьәләсе. Аллаһ Тәгалә Коръәндә аят белән дүрт хатынга хәтле алырга рөхсәт иткән ирләргә. Беркемнең дә теге таяну ноктасымы ул, гәзиттә мәкалә язалармы? Мин моның белән килешмим, мин моның белән риза түгел дип әйтергә хакы юк. Чөнки Аллаһ Тәгалә моны рөхсәт иткән, безнең аны тикшерергә хакыбыз юк. Хатын-кызлар әйтәләр, Аллаһ Тәгалә ирләрне бик ярата инде, аларга дүрт хатын алу хокукын биргән дип. Нишләп безгә биргән льгота булсын, ул аның берсен нишләтергә белеп булмый әле менә. Менә безнең илдә соңгы перепись буенча хатын-кызлар ирләрдән 10 миллионга күбрәк. Безнең закон буенча ирләр бер генә хатын ала ала. Димәк, 10 миллион хатын-кызны безнең закон кияүгә чыгу хокукыннан мәхрүм итә. Ущемление прав женщин булып чыга. Аллаһы Тәгалә бөтен кешегә дә кияүгә чыгып, никахлы ирдән мирас хокукы белән бала кайтырга мөмкинлек тудыра. Әмма беренче никахында, менә мәһәрне дә беренче никахында әти кеше дә, кыз кеше дә күпме тели шуның хәтле сорый алалар беренче никахта гына. Беренче никахта кыз бала булачак иренә шарт куя ала, минем рөхсәттән башка икенче хатын алмыйсың диеп. Әгәр ир кеше шуның белән килешә икән, ул икенче хатын алу хокукын югалта. Ул просто теге болай тел белән генә әйтеп эшләнми инде. Менә хатын-кыз зур мәһәр сорый, әйтик, менә. Анда алтын алка, алтын балдак, ансын бөтен кеше дә бирә инде. Син инде миңа Казаннан өч бүлмәле фатир бирәсең, дия, ике бүлмәле фатир. Теге җегет әйтә, син нәрсә, дия, тилдердеңме әллә, дия. Бүген мин сиңа ике бүлмәле фатир ничә алмыйм? Бүләк итә алмыйм, бу теге бергә яши торган түгел. Аның субъестественностен аерым бирәсең. Ул кыз әйтә, ярар, дие, менә син мин сораган мәһәрне бирә алмаганга күрә, мин сиңа шарт куям, икенче хатын алмыйсың. Ул теге ир кешене бөтенләй икенче хатын алудан мәхрүм итми, баеп китсә, менә хатын сиңа ике бүлмәле фатир, яшәгәне түгел, яшәргә ул болай да тиеш инде. Аны содержать итәргә. Менә сиңа ике бүлмәле фатир бүләк итәм, мин икенче хатын алам, ди. Хатыны тели икән, беренче хатын булып яшәп кала, тели икән, талак сорый ала инде. Ә шарт куймаган булса никахка чыкканда, хатынын известностька куя да никах укыта, яши ала инде. Менә ул шулай итеп эшләнә инде. Андый теге монда шәригать хатын-кызларны теге ничәдер кимсетә, җайсызлый дигән бер әйбер дә була алмый. Чөнки мәһәрне Гомәр разыяллаһу чикләп карамакчы булган, бер хатын-кыз пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйткәненә туры килми диеп кире каккан. Мәһәрне чикләү юк. Шуңа күрә менә хатын-кыз шушы мәһәр аркылы менә булачак иренә шулай итеп шарт та куя ала. Менә мин инде әйтеп киттем, шаһитлар алдында лә илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ дип әйтү, Аллаһу Тәгаләне таныйм, аның бөтен хөкемнәренә риза һәм бөтенесен үтим дип вәгъдә бирүең була. Ә менә никахта ир кешенең риза булып алдым дип, хатын кешенең риза булып бардым дип әйтүе шаһитлар алдында да, Аллаһы Тәгалә каршында да өч төрле кешенең хагын хаклыйбыз дип вәгъдә бирүең була. Һәм инде менә шаһитлар алдында риза булып, менә монда армиядә булган кешеләр бармы? Кул күтәрегез әле, мин булдым. Кемнәр армиядә булды? Менә бер ай хезмәт итәсең дә, нишлисең бер ай хезмәт иткәч? Флаг янына басып. Присяга кабул итәсең. Нәрсә дисең? Буду стойко перенести все тяготы и лишения воинской жизни дисең. Монда аны әйткән сүзләр кешеләр күптер инде, шулай бит инде. Әгәр син риза булмыйча я ташлап китәсең икән, я качып китәсең икән, сине сразу наказать итәләр, шулай бит. Менә никахта риза булып бардым, риза булып алдым дигән сүз, бу дус Аллаһ Тәгалә каршысында, шаһитләр каршысында теге урысча әйткәндә инде менә буду стойко перенести все тяготы и лишения семейной жизни диеп присяга кабул итүең була, ант итүең була. Гаиләдәге чыккан бөтен читенлекләр, авырлыкларны аша риза булып үтәрмен дип вәгъдә бирүең була. 80 процент кеше аерылыша икән, присягасын үтәдеме инде, бу ничәде вәгъдәсендә тордымы? Бозды булып чыга бит инде. Бозды. Аллаһ Тәгалә каршында зур гөнаһ эшләде. Зур гөнаһ эшләде. Син бит вәгъдә бирдең шаһитләр алдында. Менә тагы килеп чыга инде. Менә безнең никахта ук, менә никах вакытында ук, семья кора башлаган вакытта ук ният дөрес түгел. Менә һәр эш нияткә кара бәяләнә дигән хәдис бар бит инде. Җавамигъл Кәлимдә 5 хәдис. Сорыйсың, ни өчен бу кызга чыгасың диеп. Бу җегет бу кызны аласың дип сорыйсың җегеттән. Мин аны яратам ди, мин аның белән бәхетле булам ди. Кыздан сорыйсың, ник бу җегеткә чыгасың? Мин аны яратам, мин аның белән бәхетле булам, ди. Сезнең районда бер авылда вәгазь сөйләгәндә, мин әйтәм, ислам кабул итмәсә, урыс кешесенә хат, кызны бирергә ярамый, дием. Кызның анасы әйтә, ә яратса, дие. Мин әйтәм, ирең арак эчәргә яратамы? Моннан инде 30 ел элек инде ул сүз булды. Ярата дип әйтәм, көн саен эч дип акча биреп чыгарасыңмы? Тилемени мин, дие. Мин әйтәм, менә яраткан бөтен әйбер дә җүнлегә илтми икән. Менә мин аның белән яратам, мин аның бәхетле булам, ди. Телевизор бармы өегездә? Кино караганыгыз бармы? Менә 300 серия карыйсың, 300 серия кино карыйсың. Ул нәрсә белә бетә? Тегеләр ЗАГСта язылышалар, бөтен кеше шат, бөтенесе көлә, бөтенесе кул чаба, болар бәхетле. Татар халык әкиятен укыйсың, өйләнешәләр теге, туй булды, анда мин дә булдым диеп. Укыганыгыз бармы? Җәмәгать сериал никахтан соң, ЗАГСтан соң башлана бит. Аның ЗАГСка хәтлесе сериал түгел бит, чепуха. Менә хәзер Тормыш дигән сериал башланды, ЗАГСтан чыктың, я мулла никах укып китте. Бишектә җылап ята торган бәбәй бар, тегендә буклы чүпрәк бар, монда җуылмаган табак сат бар, йөздә бер төрле проблема бар, бәхет. Юк. Аннан бу миндә канәгать түгел, теге миндә канәгать түгел, кеше берсен берсе гаепли башлый. Ә бит инде менә ният мондый булырга тиеш. Егеттән сорасаң, ник бу кызны аласың дигәч, мин аны яратам, мин аны бәхетле итәм дияргә тиеш. Ярату бит инде ул. Ярату нәрсә ул ярату? Иң беренчесе үзең турында оныту. Теге менә бу минне уйламыйсың, теге каршыңдагыны уйлыйсың. Аңа нишләсәм уңай булыр микән, нишләсәм ул бәхетле булыр микән, нишләсәм ул сөенер микән? Бу мин юк. Бу минне кайгырту бит ярату түгел, ул эгоизм дип атала. Ярату шуның капма-каршысы. Менә бәхет итәм дип чыгасың, аның өчен тырышып яшә. Кыздан сорыйсың, мин аны яратам, бәхет итәм диеп. Менә әгәр ир хатын бәхетле булсын дип, хатын ир бәхетле булсын дип тырыша икән, ул йорттан бәхет кошы беркайчан да чыгып китми. Әмма аның өчен менә мондагы мин дигән потны үтерергә кирәк. Әмма без менә шул минне кайгыртып. Менә моңа ошый теге чибәр, менә моңа ошый. Я бай, менә моңа ошый. Пәйгамбәр саллаллаху әйтте бит, ирләр хатыннарын теге байлыгына, чибәрлегенә, нәселенә карап өйләндерләр. Әмма хәерлесе нәрсәгә карап диде? Тәкъвалыгына карап диде. Һәм хәдиснең аңлатмасы бар. Әгәр ир кеше чибәрлеге өчен генә диеп бер кызга өйләнә икән, хатынының чибәрлеге аркасында тормышында авырлык күрер, читенлек күрер. Бармы андый очраклар? Байлыгына кызыгып өйләнсә, шуның хатынының байлыгы аркасында түбәнлеккә төшәр диеп. Нәселенә карап өйләнсә, әмма тәкъвалык беренче урында булырга тиеш. Әмма бит безнең менә монда мин бар, Ул тәрбияләнмәгән, ул без мин дигән потны үтмәгәнбез. Ул бит менә нәфес теләвен ярату дип кабул итәбез. Яратуның беренчесе үзең турында оныту. Икенчесе яратасың икән гафу итә белү. Өченчесе яратасың икән кеше сүзенә карамау. Менә бу өч әйбер икән, син яратасың. Ә теге бу минне кайгыртып, аның теге берәүнең шуба аласы килә, берәүнең теге яхшы машинага күзе төшкән кредит ала. Моның бу кызның чибәрлегенә күзе төшкән, яратам диелә, нәфесе теләү генә. Ярату түгел ул, ул нәфес теләү генә. Менә тормыш башлангачыннан син нәфес теләгәнне канәгатьләндердең, аның артында йөздә бер төрле проблема тора. Менә Принц Воров дигән кино бар. Теге Робин Гудның кызы дип нитәләр инде аны күрсәтәләр. Менә шунда бик гыйбрәтле бер ни бар, күренеш бар. Бер җегет бер кызны ярата. Кыз һәрвакыттагыча икенче бер җегетне яратып йөри инде. Сугыш бара. Теге Кыз ярата торган җегеткә берәү уктан, җәядән төбәп тора теге, атарга дип инде. Без булсак нәрсә диер идек? Кыз минеке булды дип теге. Шулай бит инде. Көндәш нишли? Юкка чыга бит инде. Ә ул җегет нишли кинода? Бара да теге җегетне гәүдәсе белән каплый. Бөтен кеше аптырый инде, моңа ук тия. Син нишләп, син бит мин ди үзем яраткан кеше, ул җегет үлсә ди, мин яраткан кеше бәхетсез була ди. Менә яраткан кешесен бәхетле булсын диеп, үзен корбан итә. Менә без миллионлаган ачуым килмәге акчалар түгеп, нихәтле расход ясап, туйлар ясап өйләнәбез. Әмма каршы якка җайлы булсын дип, моның хәтле генә дә кыл да селкетәсебез килми. Миңа гына, мин генә бар, миңа гына җайлы булсын. Иртә белән күзеңне ачасың да, хатын носки куя, әле чәй кайнаганмы, әле теге юкмыни, бу юкмыни. Шулай бит инде. Ул да хатын да күзен ача да, моны ничек припахать итим микән дип кичкә хәтле баш ватып йөри. Бер-беребездән теге ничек итеп моннан файда күрим микән дип, теге моңа нәрсәдер яхшылык эшлим дигән уй бик сирәк инде. Теге эшләсәк тә автоматически генә эшлибез инде. Менә шул минне кайгыртаганга күрә гаилә таркала инде. Менә Әмма инде менә никахта әйткәнемчә, менә ният менә шушы син өйләнгән кешеңне кияүгә чыга икән, кыз кияүгә чыккан кешесен, җегет алган кешесен бәхетле итәм дигән ният булырга тиеш. Менә моны да бүген мәктәптә әллә нинди гаилә дәресләре кертмәкче булалар, әллә нәрсәләр. Әмма менә шушы ны балаларыбызга сеңдерергә кирәк, өйрәтергә кирәк. Менә бүген татар халкы ике перепись ара 20 ел эчендә 850 меңгә кимегән. Бүтән халыкларда да җитәрлек теге кимү процессы бара, бөтен халыкта да. Беренчедән балалар әз туа. Менә гаилә нык булып нәсел дәвам итсен өчен галимнәр әйткәннәр, Менә бүген шәҗәрә дә төзибез бит инде. Төзегән кешеләр бармы? Бөтенебезнең дә ерлек өйдә бар бит шәҗәрә. Галимнәр әйткәннәр, гаилә нык булып, гаилә дәвам итсен өчен, нәсел дәвам итсен өчен, иң беренчесе Әхмәт Мөхәммәт исеме күп булырга тиеш. Бер шарт булып тора икән. Менә элек безнең бабайлар кара Мөхәммәт Садыйк, Мөхәммәт Фатих, Мөхәммәт Сабир, Шаһи Әхмәт, Фазли Әхмәт. Теге яктан да, бу яктан булса да, теге я Әхмәт, я Мөхәммәт дигән сүзне кушкар, кушарга тырышканнар. Икенчесе нәселдә дөньяви һәм дини гыйлемле кешеләр булырга тиеш. Һәркайсыбызның да дөньяви гыйлем дә, дини гыйлем дә булырга тиеш. Бүген дөньяви гыйлем бар, дини гыйлем юк. Тукай заманында, теге заманда дини гыйлем бар, дөньяви гыйлем юк дип борчылганнар. Икесе дә булырга тиеш. Өченчесе, һәр нәсел, нәселе дәвам итсен өчен, үз нәселендә Коръән хафиз булдырырга тырышырга тиеш. Омтылырга тиеш шуңа. Күпме Коръән ятлатабыз балаларыбызга? Юк, еге бирәсе бар. Английскийдан произношениесе начар, репетитор кирәк. Математикадан еге бирә алыр микән, репетитор кирәк. Яна музыкальный школага алып барырга кирәк. Ничә аят белә, намаз укыймы, тәҗвидне беләме? Борчылабызмы? Институтка кергәндә кирәк түгел, дипломда билгесе юк. Нәрсәгә безгә? Ә, нәсел бассын өчен. Менә без Казанга барганда, сезнең юлда юк инде, безнең теге футболчы мәчете бар, Кара Денис. Менә шунда керәбез, менә 10-15 бала Коръән ятлап утыра, берсе дә татар түгел. Менә бүген сугыш бара, җегетләребез үлә, илнең бөтенлеген саклыйбыз дип. Илнең бөтенлеген дә сакларга мөмкин, без танклар да җитештерергә мөмкин. Әмма үзебездән соң кеше калмый икән, бу территория, бу төзегән зданиеләр, бу кемгә кала? Аллаһ Тәгалә бит динсез кавемне хәерле кавем белән алыштырырмын ди. Бернинди сугышсыз әкрен генә авылларыбызда да, шәһәрләребезне әйтеп тә тормыйм инде, әкрен генә алышабыз бит инде. Шуңа таба барабыз. Ә без бала булсын дип тә тырышмыйбыз, чөнки бөтен нәрсә менә теге мин дигән потны кайгыртырга корылган. Һәм инде иң мөһиме, бала игелек эшләүдән, нәрсәсендер бирүдән тәм табарга тиеш. Менә шунсыз булмый. Шунсыз нәсел дә булмый, халык та булмый. Менә бүген инде безнең әбиләребезнең дә теге кызлар булып киенеп йөриләр, яшь күренәселәре килә. Әби дип әйттерәселәре дә килми, теге бигрәк тә шәһәрләр. Әби дип әйтмә, дәү әти дип әйт, дәү әни дип әйт, әби дип әйтмә. Теге бала дәү әти дип әйтә алмый, дай әти, дай әни ди. Менә ул нәрсәдер на диеп, мә диеп үсми, дай диеп үсә менә. Хәтта Әбисен, бабасын әйткән, дай әти, дай әни диеп менә. Менә без кечкенәдән гаиләбездә менә бер я ике бала, аның усырганына ие диеп торабыз. Бөтен көен көйлибез, бәллилибез. Теге менә монда шундый теге Кагъбатулла янында теге зурысы Хубал булган мәле, Узза булган мәле. Шул зур поттан да монда пот тәрбияләдек тә, ничек ул хатынын хөрмәт итеп, ирен хөрмәт итеп, аңа хезмәт итеп яшәсен? Аның гомер буе әбисе, бабайсы, әти-әнисе моның янында биеп торды бит, аның көен көйләп. Ул гаилә коргач та теге як аның көен көйләргә тиеш дип кабул итә. Менә гаилә таркалуның иң беренче менә бер-берсенә ярдәм итеп, бер-берсенә булышып, бала шундый анда хис булмый, менә игелек эшләүдән тәм тапмый. Аңа, аңа биргәннән генә тәм таба. Менә ул бәхет дип, әмма менә мин дә мулла булгач биргәнне бик яратам нишләптер менә. Ну, безгә килгән әйбер, менә безнең байлык, менә син баеган саен Аллаһ Тәгалә белән ике араң ерагая. Баеган саен Аллаһ Тәгалә белән ике ара ерагая. Байлык әйбәт шикелле бер яктан караганда. Икенче яктан караганда байлык, менә без зур йорт алабыз, яхшы машина алабыз, тегене алабыз. Ну, бала үрчетү белән шөгыльләнмибез беребез дә, бөтенебез преступниктан сакланганнан катырак бәбәйдән сакланабыз. Әмма ул менә бу мин аннан сөенеч тапса да монда мин дигән пот. Әмма ул Аллаһ Тәгалә белән ике араны ерагайта. Син дөрес карар да кабул итә алмыйсың, дөрес киңәшне дә ишетә алмыйсың. Син тормыш иптәше сайлаганда дөресне сайлый алмыйсың. Чөнки синдә хикмәт юк, чөнки Аллаһ Тәгалә белән ике ара ерагайган. Һәм инде менә бу теге никахта риза булып бардым, риза булып алдым дигән сүз, менә иң, иң беренче без шул сүзне әйтүгә, әти-әниебезнең догасын алырлык итеп карарбыз дип вәгъдә бирәбез. Менә шуны хәтле кеше алдында иң беренче хак әти-әни хагы, бигрәк тә ир кеше өстендә. Көн саен ураза тотсаң да, ел саен хаҗга барсаң да, намазың тишелгәнче намаз укысаң да, әти-әниеңнең догасын алмыйча җәннәткә керә алмыйсың. Хатын өстендә иң беренче хак ир хагы, ир өстендә иң беренче хак әти-әни хагы. Ике якныкы да. Монысы хатынныкы, монысы ирнеке түгел. Менә өйләнгәнче бер әтиең, бер әниең була, өйләнгәч ике әтиең, ике әниең була. Тип-тигез хокукта. Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә уф дип тә әйтмәгез диде. Э, димәк, аваз чыгарып та, йөз чытып та ризасызлык белдермәгез дигән сүз. Аны сөйләргә җиңел инде. Без 34 ел өлкәннәр белән тордык. 4 елын инде минем хатын үзе килен, үзе кайнана булып торды. Аннан хәзер 15 ел килен белән торабыз. Теге бергә торганда уф диеп түгел, кайвакыт пух диеп тә чыгып китә ул. Монда бергә торган кешеләр булса беләләр инде. Әмма ул капкадан чыгарга тиеш түгел. Ул шунда территориядә юкка чыгарга тиеш. Ул була инде, ул һәр кеше дә кеше бит инде. Бүген мәдрәсәдә укучы кызлар шалтыраталар. Кайнана әни түгел бит инде ул диләр. Бер көнне бер ир-ат шалтырата, бер җегет. Теща ди, мин тещаны карарга тиеш түгел бит инде ди. Менә әти-әни хагы икебезнең ике якныкы тагын безнең өскә төшә. Менә мин яратуны әйтеп киттем, менә үзең турында онту, гафу итә белү, кеше сүзенә карамау. Менә бу өч сыйфат әти-әни белән бала арасында бар. Шулай бит? Бала дигәндә әти-әни утка да керә, букка да керә, бала бәхетле икән, без бәхетле. Баланың бөтен шуклыгын гафу итә. Берәр кеше сиңа балаңны хурласа, теге кешегә ачу чыгамы, балагамы? Теге кеше ачу чыга бит, димме? Менә шушы әти-әнинең балага карата яратуы чын булганга күрә, менә бу өч сыйфат та әти-әни белән бала арасында бар. Ярату сыйфаты. Шуңа Аллаһы Тәгалә әти-әнинең догасына киртә куймаган. Ул теле белән әйтмәскә мөмкин, күңеле белән рәнҗергә мөмкин, бөтен тормышың шәлпәрәмә килә. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, берәү дә үзе кылганны күрмичә дөньядан үтмәс, диде. Димәк, киләчәктә сиңа нинди мөгамәлә кылсыннар дисәң, син бүген әти-әни белән шундый мөгамәлә кылырга тиеш. Иң беренче шушы әти-әни хагы. Ни бар бит, әнә Сөләйман пәйгамбәр янына Бер бала нап киләләр, ике хатын килә. Берсе әйтә, минем бала, ди, берсе минеке, ди. Мәсьәләне чишәргә кирәк. Сәләмә пәйгамбәр бер кылычлы кешене чакырып китерә дә, чабыгыз да, ди, баланы урталай, яртысын берсенә бирегез, яртысын берсенә бирегез, ди. Бер хатын әйтә, зинһар тегеңә бирегез, ди. Чапмагыз, ди, әнә аңа бирегез, ди. Сөләйман хәзрәт әйтә, менә чапмагыз дигәненең баласы шуңа бирегез, ди. Баласын үтерәсе килми, кешегә дә риза, баласы гына исән калсын. Менә әти-әни баласы өчен менә үзен онытканга күрә аның догасында киртә юк. Әгәр без дә семьяда ир белән хатын шул мөнәсәбәткә ирешә алабыз икән, бер-беребез өчен үлә язып торабыз икән, әти-әни бала өчен дип, Аллаһ Тәгалә безнең дә бер-беребезгә карата догабызга киртә куймый. Аның өчен әз генә тырышырга гына кирәк. Һәм инде менә икенчесе инде туачак балаларның хагы. Пәйгамбәр саллаллаху әйтте, "Тәнәкәху тәвәләду тәкәсәру фә инни ибаһи бикумул умами яумал кыямә." Никахланыгыз, күбәегез, кыямәт көнендә өммәтемнең күплеге белән горурланырмын, диде. Мин инде ул мәсьәләгә тукталдым. Бүген никахланабыз, кызганычка каршы күбәймибез. Халык үлмәсен дә калмасын да дисәң, туу коэффициенты 2,1 булырга тиеш. Ул ким дигәндә һәр гаиләдә өч бала булырга тиеш дигән сүз. Чөнки һәр биш гаиләнең берсе бәбәй таба алмый. Өйләнмәгәннәр бар, кияүгә чыкмаганнар бар, гаиләсезләр бар. Халык яшәсен өчен семьяда уртача ким дигәндә өч бала булырга тиеш. Әмма бездә бүген, безнең илдә бер дә өч тирәсе генә. Әле бу теге дус халыкларны кертеп. Менә без сокланган әйбәт дигән демократия дигән көнбатышта Испаниядә бердә бер, Италиядә бердә ике, Франциядә бердә сигез, чөнки анда мөселманнар бик күп. Мөселман илләрендә сигез туу коэффициенты. 8. Менә Владимир Владимирович Путинның бер елгы посланиясендә бар е, 43 елны 1,4 булган туу коэффициенты, ул елны 1,3 ие. Менә 43 елгы хәтле дә бала тумый илдә. Күрәсезме менә? Ач та түгел без, ялангач та түгел, ашарга да бар, яшәргә дә бар. Әмма баланы мәшәкать дип кабул итәбез хәзер. Карьера үсешенә комачаулык ясый дип. Ну, синең балаң булмагач, ул байлыгың, ул өйләрең нәрсәгә кирәк? Бер кеше әйтә, хатын белән су төбедән эзлибез бер-беребезне, ди иде. Төзегән, алдаган, җылдаган, сәламәтлеген бетергән, урлаган, бала үстерергә вакыт тапмаган. Ә нәрсәгә төзедең алайса? Нәрсәгә кирәге юл теге? Сиңа үләргә ничә квадрат метрлы өй җитә? Газы булса, туалеты булса, йокларга урының булса. Аннары менә зарлану дигәннән инде. Бер кеше инде миңа бер нидә хәйран гына күркәм зур кеше инде ул теге журналист димме, язучы дип әйтим инде. Миңа сәхнәдән шулай дип мөрәҗәгать итә инде, ни дие. Ул теге зарланыбрак мәкалә язган иде бер гәзиттә. Муллалар ди сабырлыкка чакырырга кушалар ди, безне дә чеметкәләгән инде. Мин редакциягә кереп сөйләшеп утырдым инде. Тегендә сәхнәгә чыкты да бер мин дә катнашам инде бер чарада. Менә ди Җәлил хәзрәт ди, җайлап кына керде ди, минем өстәл янында утырды ди. Зарланырга ярамый дип, сүтепме сүтә мине ди. Менә ай бетә ди, квитанция килә ди. Утка, газга, суга бит инде. Менә ул бит кимеми ди, арта ди. Менә ничек зарланмыйсың инде? Ә мин әйтәм, килмәсә. Менә ут та бетте, газ да бетте, су да бетте. Газ юк ие. Өйдә ике лампочка бар, берсе алдында, берсе өйдә, ике штук лампочка. Газ юк, суны, су краныннан килми дә, китми дә теге. Канализация чокыры да юк ие. Менә хәзер өйдә ике лампочка булса, күпме түләр идек? Ну, телибезме беребез? Квитанция килми бит менә. Менә каядыр сугыш бара, каядыр газ бетте, шартлаттылар, каядыр ут бетә. Бер көн электр бетереп тора, кая керергә тишек тапмыйбыз. Газ бетеп тора ярты көн. Ә теге тиле булып яшисеңме, намазлы булыпмы дигән шикелле квитанция белән газлы, утлы, сулы диеп. Менә Пәйгамбәр саллаллаһу һәр нәрсәне яратып, җиңеллек белән эшләгез дигән бит инде хәдис бар шундый җәннәткә керәсегез килсә. Менә карагыз, иртә белән күзеңне ачасың. Менә Рәдиф хәзрәт әйтә инде, иң авыр әйбер ярты килолы юрганны күтәреп ачу, ди. Теге ачасы килми бит инде, авыр. Әмма күзеңне ачтың, син үлмәгән бит менә, үлмәгән, исән. Пәйгамбәр саллаллаһу йокы үлемнең мисалы диде. Күзеңне ачтың, елмаеп әлхәмдүлилләһ диеп, юрганыңны ач, әле янда әби сулап ята икән, тагы бер әлхәмдүлилләһ диген, әле бу исән яшәргә була диеп. Менә Баулыга бардык без Кызыл Яр авылына, Фәнис Яруллин авылына. Менә аның шигыре бар. Ми, карагыз, Фәнис Яруллин язган. Мин бик бәхетле саныйм үземне көнләшсеннәр, әйдә көнчеләр дип. Менә карагыз әле. Менә Фәнис Яруллин язган. Мин бик бәхетле саныйм үземне көнләшсеннәр, әйдә көнчеләр. Тормышымда очрап торды миңа киң күңелле яхшы кешеләр диеп. Ул бит тора алмаган. Ну бит без тора алабыз. Менә әлхәмдүлилләһ дип юрганыңны ач, әлхәмдүлилләһ дип әбине сыпыр монда, исән икән әле бу дип. Аннары тор, ут включательгә басасың, ут яна, кранны ачасың, суык су килә, җылы су килә. Газны ачасың, газ килә. Безнең әбиләр, мәрхүмәләр, урыннары оҗмахта булсын, бер чокыр чәй эчәр өчен 40 минут самавыр кайнаталар иде бит. Сәхәргә торгач. Ә аның суын да кайтасы бит. Пичкә ягар өчен чормага менеп юшкәне ашарга кирәк иде бит. Батарея җылы бүген, бер нәрсә ягасы юк, утын кирәк түгел, күмер кирәк түгел. Әле мин теге 80 нче 90 елларда Казанга дәрес алырга йөргәндә остазларыма барам. Мин әйтәм, боларда тәһарәт алуның нәрсәсе бар инде? Мин әйтәм, болар ничек намаз укымай? Менә хәзер бездә дә нәрсәсе бар инде, ну аласы килми менә нишләптер. Тырышасың, тырышасың, ике намазга сузарга тырышасың теге. Агып тора бит инде үзе теге бер тәһарәтне. Ике намазга җиткерим дип тырышасың теге. Теге хыялланган килде бит инде. Кара дип рәхәтләнеп туалетка барып, рәхәтләнеп сөенеп, елмаеп тәһарәт алмыйбыз теге. Теге, аннары намазның ике якка сәлам биргәч, теге пуля шикелле жүгерәбез инде. Булды диеп теге. Менә матурлыгын белергә кирәк тормышның, кадерен белергә кирәк. Теге сөенеп, менә сөенеп эшләргә кирәк. Менә ир белән хатын арасында мәхәббәт дигән әйбер юк. Нәфес теләве генә бар дидем бит инде. Аллаһ Тәгалә әйтә, гаилә корган кешеләр бер-берсенә сабыр итсәләр, Мин аларның арасына киләчәктә мәхәббәт салам, ди. Менә яшисең, яшисең дә, аннары инде теге Инде мин сезгә сөйләдем, бабай бер бабай балык тотып утыра диеп. Бер бабай балык тотып утыра икән, бабай бабай дигән сүз ишетә. Нәрсә ди, караса, бер бака утыра. Ал мине, үп мине, чибәр кызга әйләнәм, ди. Бабай кармагын җыя, баканы кесәсенә сала, кайта. Бака башын тыга да, син дуракмы, чукракмы, ди. Чибәр кызга әйләнәм, әйләнәм, ди. Бабай әйтә, чибәр кыз кирәк түгел, ди, сөйләшә торган бака кирәк, ди. Менә картаймыш көндә бит инде синең мыгырдаганыңны тыңларга кеше кирәк. Ул социаль работниклар өеңне дә җыештырып китәргә мөмкин, ашарга да пешереп китә, әмма бит Син беркемгә кирәк түгел менә. Бер-береңне мыгырдаганын тыңларга кеше кирәк менә. Менә балалар әйттем инде күп булырга тиеш дип. Иң беренче әти-әни аларга матур исем бирергә тиеш. Ул я гарәпчә, я фарсыча, я төркчә, я татарча матур бер мәгънәгә ия булырга тиеш. Менә япон галиме бар, Послание вода дигән китабы бар. Суга матур сүзләр әйтсәң, суның кристаллары яхшыра һәм ул дәвалау үзәгенә, үзлегенә ия була дигән. Менә өшкерү дигән әйбер бар бит инде, менә таң суы диләр. Кайсы кеше, ну бит син анда догалар укып, матур итеп тәһарәтле госелле төшәсең. Иртәнге намазын укыган, әле кояш чыкмаган, белгәннәреңне укыйсың. Димәк, бу су инде Теге япон галиме исбатлаган буенча да дәвалау сәләтенә ия. Өшкерүнең дә башы бит инде чиста суга җиде әлхам укып өшкерәсең. Менә өшкерү шуннан башлана. Һәркемнең өендә җиде әлхам укыган чишмә суы торырга тиеш. Кәефең китте, иң беренче шуны. Аннан әнә имамнар Коръән укый, тоз тора ул да. Бер ябык савытка асыл, шул тозны кап. Менә дәвалау шифа шуннан башланырга тиеш. Кайвакыт авыртам, я балам авырта, өшкер әле дип киләләр. Ну, мин әйтәм, менә синең балаң өчен мин катырак тели аламмы или үзеңме? Менә кем баласы сәламәтлесен дип, әллә нинди гениальный өшкерүче гап бар, ул бит әти-әнисе хәтле дога кылып Аллаһ Тәгаләдән сорый алмый, анда бит синең нәрсәдер укуыңда түгел бит, синең калеб халәтендә ул. Менә риваять ни бар бит теге берәү Гали Разихымнан акча сорап килгән, бер нәрсәсе юк, Гали Разихым алган да былай итеп учына бер ком алган, бер бер бераз ком алган да учында тоткан да тегенең кулына салган, теге алтын ком бөртекләренә әйләнгән. Нәрсә укыдың теге? Фатиха укыдым. Ә теге кеше җайлы бит инде. Ком алган да фатиха укыган, очса ком. Хикмәт дигән фатихада түгел, хикмәт күңел халәтендә дигән. Күңел халәтендә дигән. Менә күңелнең шундый халәтләре була. Ну, балаң өчен, үзеңнең якының өчен синнән дә каты сораучы юк бит инде. Ни өчен кемнәргәдер йөрергә кирәк? Менә шуңа күрә һәркемнең Фатиха сүрәсен бөтенебез дә белә. Холодильникта Әлхәм укыган сүрә торыр, ә, су торырга тиеш. Ә начар сүз әйтсәң, теге начарга әйләнә дигән су, агуга әйләнә. Кешенең 80% тәне судан тора. Димәк, начар исем кушсаң, иң күп аңа исеме бер әйтелә бит инде. Ул үзеннән үзе, ул кешенең кәефе начар була, алга бармый. Икенчесе инде ир кеше баланы хәләл ризык белән тукландырырга тиеш. Әти кеше. Һәм аны бала бисмилла әйтеп ашарга тиеш, уң кулы белән ашарга тиеш. Үзебез дә кайвакыт уң кулда кашык, сул кулда ипи, я сул кулда вилка культурный кешенеке. Ризык фәкать уң кул белән генә керергә тиеш. Бала сулагай икән, язсын сулагай, ишен эшләсен, әмма ашарга хакы юк. Өйрәнә ул, өйрәтергә кирәк. Әти-әни балага дөньяви һәм дини гыйлем бирергә тиеш. Һәм әти-әни бала алдында берсен-берсе мыскыл итәргә тиеш түгел, берсен-берсе хөрмәт итеп, менә семьяда берсен-берсе хөрмәт итеп яшәргә тиеш. Һәм инде әти-әни баланы никахка әзерләргә тиеш. Бала никах табын әзерләү түгел ул никах әзерләү. Бала телен, динен, милләтен белеп горурланып үсәргә тиеш. Селекция дигән фән бар, яхшыга яхшыны кушкач кына яхшы була. Һәм инде менә ирнең хатын өстендә хагы бик күп, хатынның ир өстендә хагы бик күп. Ир хагы зурырак. Ну, менә Рәдиф тә янда утыргач, инде кыз бирү җайсызрак. Башта кызларныкына тукталабыз инде. Менә Пәйгамбәребез саллаллаху алейһи әйтте, риза булып алгансың икән, хатының инәгә җеп күзли белмәсә дә риза булып тор диде. Ишеттегезме? Менә никах матур ул, шундый матур инде ул. Табыны да матур, кызы да матур, әйтеп бетерә торган түгел. Никахның җайсыз ягы бар. Никахтан соң ирләрнең күзе ачыла, хатын-кызның теле ачыла. Менә шул бөтен нәрсәне харап итә. Менә никахка хәтле хатыныңны тикшер. Нәселен дә тикшер, бергә классташларыннан да сораш, күршеләреннән дә сораш. Әмма алдым дисең икән риза булып, Аллаһ әкбәр, бетте, син аны берничә алмыйсың. Ул сине вак игәү белән игәүләгән шикелле любый якка аудара. Менә алгансың икән торырга. Берәү дүрт, тап, дүрт тапкыр хатын аерган, иптәшләре сорый икән, ник хатын аерасың, алар басы да бер төрле бит дигәч, юк, егетләр, ялгышасыз, алар берсеннән берсе хуже ди икән. Менә шуңа артта яхшысы көтеп тормый менә. Хасан Харакани дигән әүлия булган. Хасан Хараканига бер кеше килгән, хәл белергә диеп, зиярат кылырга дип инде. Ул өйдә юк икән, хатыны бик явыз булган. Бу тарихи личность, буның турында әүлияләр турында китапта бар. Тарихи шәхес ул. Шул әүлия монда яши дип әйткәннәр, шуны күрергә килдем. Шул тиледән, шул диванадан, шул булдыксыздан әүлия ясадыгыз инде дип, ире турында нинди начар сүз бар, бөтенесен әйтеп бетергән. Теге кеше чыдый алмыйча чыгып качкан. Юлда Хасан Харакани бар икән, очраган моңа. Әүлия бит инде моның Сразу сизгән нишләп биргән. Минем янга килгән иңме, синең янга килгән ием. Ул хатын белән ничек торасың дип уйлыйсыңдыр дигән. Ие, шулай дип уйлыйм дигән. Намаз укып, ураза тотып, әүлиялек дәрәҗәсенә җитә алмыйдыр им дигән. Хатынның золымлыгына сабыр иткән өчен Алла Тәгалә әүлия дәрәҗәсенә күтәрде дигән. Менә хәдис бар бит, хатыннарының золымлыгына сабыр иткән ирләр кыямәт көнендә шәһидләр белән минем белән бергә кубарырлар дип. Бар бит инде. Менә хатыннар шундый кешеләр алар теге. Бик булган кешеләр алар. Алардан башка берничек тормыш бармый. Менә гади кеше икәнсең, синнән әүлия ясый алалар. Миллиардер икәнсең, синнән миллионер ясый алалар. Өйләнгәнче миллиардер булгансың икән, алар өйләнгәч миллионер ясый алалар сине. Менә теге Никахта инде аны сөйләгәндә егетләр Җәлил хәзрәт мондый теге ычкынган ахыры, бу кызны ничек яратмаска мөмкин инде дип теге. Ие никахта инде алар осторожно, крашены дигән шикелле утыралар инде. Ну, бер бәт бит күзеңне ачып карасаң, бу күңелсез хатын каян чыкты микән дип шаккатып үзеңә дә үзең аптырап торасың инде теге кайвакыт. Әмма менә сабыр итәргә кирәк инде, менә картайгач, мыгырдаганыңны тыңларга кеше кирәк булса, ир дә хатынга сабыр итәргә инде, хатын да берәүгә, мин әйтәм, талак сорап килгән бер кыз бала. Мин әйтәм, сабыр ит, сеңлем, аерылма, ярамый бит, мин әйтәм, зур гөнаһ. Что я буду иметь, ди миңа әйтә. Мин әйтәм, менә картаерсың, кычкырасың килер, кеше юк. Монда да юк, нишлисең? Ә монда хатын бар, үз, ул кем икәнен, атасының кем икәнен, бөтенесен әйтеп бетердең, инде пар чыкты, рәхәтләнеп киттең, аппетитлар ачылды, ашыйсың, йоклыйсың. Ул да синең бөтен нәселеңне сакла, санап чыкты. Эше, эше бушады, теге аппетиты ачылды, йоклый. Ә тегеләй бер үзең бит инде. Парны чыгарып булмый. Мин әйтәм, менә кычкырырга кешем булыр хотя бы дим инде, түз дим дигән. Шаярып әйтәм инде, ну бит инде кирәк менә янда кеше. Менә Аллаһ та әйтә, сабыр итсәгез, арагызга мәхәббәт салам ди. Һәм инде менә Пәйгамбәребез саллаллаху әйтте, хатын-кызлар сез кирәкмәгәнне күбрәк тыңлыйсыз инде. Ә, әле безгә бер вәгазьче килгән ие, хатын-кызларны бер сөендерим әле. Менә дие, Бүген мәдрәсәдә укучыларда бар ул чир. Теге хатын-кызның дие ир алдында ике генә вазифасы бар дие. Берсе иренең теләге булганда каршы килмәскә, икенчесе иренең рөхсәтеннән башка өйдән чыгып китмәскә. Бүтән бер вазифасы да юк дие. Идән жумаса да ярый, кер жумаса да ярый, ашарга пешермәсә дә ярый, баланы карамаса да ярый. Ир кемнедер табарга, бу эшләрне кемнәндер яллап эшләтергә, хәтта ди хатын-кыз бу эшләр өчен хезмәт хакы да сорый ала ди. Ул вәгазьчене шул хәтле ошаттылар инде безнең районда. Миңа әйтәләр, Җәлил хәзрәт, киләсе вәгазьгә чакыр әле шуны, диләр, тагы бер диләр. Мин әйтәм, сез аның нәрсә әйткәнен аңладыгызмы соң? Нәрсә әйткәнен аңладыгызмы соң? Аңладык, диләр. Менә ирнең теләге булганда каршы килмәскә, рөхсәтсез өйдән чыгып китә. Әйтәм, ирнең теләге булганда каршы, но бит сакланырга димәде. Димәк, ир теләгән саен йоклыйсың, ничә бара, ничә бала яралса кайтасың, унаумы, унберме, уникеме? Юк, өйдән юабыз, диләр. Менә Пәйгамбәребез саллаллаху әйтте, фарызларын үтәгән, ирләреннән зарланмаган хатыннар җәннәткә керерләр, диде. Фарызларын үтәгән, ирләреннән зарланмаган хатыннар җәннәткә керерләр, диде. Менә тормышның матди ягын Аллаһы Тәгалә ирләргә йөкләгән. Безнең җәмгыять бүген шәригать буенча яшәми, ул аңа бөтенләй ят. Гомәр разахым әйткән бит, әгәр мин Аллаһы Тәгаләнең сөекле бәндәсе булсам, хатын-кыз булып дөньяга килгән булыр идем. Аны кияүгә чыкканчы ире кайгырта, кияүгә чыкканнан соң әй, кияүгә чыкканчы әтисе кайгырта, кияүгә чыкканнан соң ире кайгырта, аның бу дөнья буенча бернинди хәсрәте дә юк теге. Булырга тиеш түгел инде шәригать үзенә. Менә кыз баланы ашату, эчертү, киендерү, яшәү урыны белән тәэмин итү, авырса дәвалау, кирәк булса укыту, кияүгә чыкканчы әтисе өстендә. Менә шушы алты мәсьәләдә кыз бала читенлек күрә икән, Аллаһ Тәгалә каршында әтисе җавап бирә. Менә кияүгә биргәндә әти кеше кызын гына бирми, кияүгә шушы алты вазифаны да бирә. Риза булып алдым дигәнсең икән, димәк, ашату, эчертү, киендерү, яшәү урыны белән тәэмин итү, авырса дәвалау, кирәк булса укыту, кем өстенә күчә? Ир өстенә күчә. Менә бүген без мин мәһәргә тагы кайтам. Әйтәләр, ул ничек инде ул кызга мәһәр бирә алсын? Ул җегетне ник тилмертик инде? Карагыз, егермегәме, 25кәме җитеп җегет кеше өйләнә. Булачак хатынына достойный бер бүләк бирә алмый, ул киләчәктә тормышын ничек алып барырга тиеш аның? Никахта бер бүләк бирә алмаган җегет киләчәктә ул кызыңның, синең ышанып тапшырасың, ул кызыңның тормышын ничек алып барырга тиеш? Шулай бит инде. Күпме күләмдә тәэмин итәргә тиеш ир кеше кызын? Хатынын. Менә әтисе тудырган шарттан ким булмаган шартны тудырырга тырышырга тиеш. Менә әтисе алдың. Шуңа күрә бит инде хатын алганда, хатын яшьтә, буйда, байлыкта, нәселдә ирдән әзрәк кимрәк булса хуп күренә шәригатьтә. Ни өчен теге ярлырак гаиләдән алсаң, тәэмин итү синең өстә җиңелрәк була. Байрактан алсаң, Ну, син бит инде бабайдан да ким тәэмин итәргә тиеш түгел. А то бездә бит болай бит инде. Гаиләдә акча бетә, бабай бераз ярдәм итә дип. Алай түгел. Менә без Менә кайвакыт хезмәт хакы булмый, кайвакыт син теләгәнчә булмый. Әгәр ир чын-чынлап тырыша икән, хатын-кызга зарланырга хокук бирелми. Мәһәр дә сорый ала, нәрсә теләсә, әмма Ир чын-чынлап тырыша икән, менә кайбер вакытта тырышасың, барып чыкмый. Әмма ул ялкау икән, игровой автоматка йөриме, аракы эчеп бөтен акчасын туздырамы, наркоманмы, ул гаиләне тәэмин итми. Монда зарланырга да, талак сорарга да хокук, хокук барлыкка килә. Менә хат, ир хатын, хат, ир кеше хатынын кыйнап имгәтсә, тәэмин итмәсә, ирнең чит илгә китәсе килә, хатынның үз ватанында каласы килә. Шушы очракта хатын-кызның талак соравы дөрес булып санала. Хокукы бар дигән. Ә инде тырышып-тырышып та тормыш барып чыкмый икән, теге чын-чынлап тырыша икән, менә булды бит, хезмәт хакларын бирмәделәр. Шундый вакытлар булды бит инде. Бик авыр чорлар булды. Авыл җирендә дә теге продукциянең бәяләре бик юкка чыгып бетеп, семьяны барулар җайсыз булган вакытлар. Әмма менә бу вакытта инде хатын-кыз сабыр итәргә тиеш. Шуңа күрә Фарызларын үтәгән, ирләреннән зарланмаган хатыннар җәннәткә керерләр, дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтте. Монда сабыр итсәгез, Аллаһ Тәгалә арттырып бирермен, ди. Шөк булганына шөкер итсәгез. Бер хатын кайта да икән иренә, фәлән кеше фәлән әйбер алган ди икән. Икенче көнне кайта да икән, фәлән кеше фәлән әйбер алган дип. Дүртенче көнне ире чабып кайткан, югары оч Хәкимҗан икенче хатын алган дип әйтә инде. Һәм инде Аллаһ Тәгалә әйтте, ир белән хатын булган кеше бер-берсенә күркәм мөгамәлә кылсын диде. Менә бөтенебез яратып өйләнешәбез дип әйтәбез. Менә җир йөзендә 30 мең төрле чәчәк бар икән, бер-бер чәчәкләр бөтен бер җөмләләрне белдерә. Менә ир белән хатын берәүне дә бүген мәҗбүри өйләндермиләр. Бөтен кеше яратам дип үз парын үзе табып өйләнә. Әмма тормышта теге статистика буенча иң әз сөйләшүче кеше ир белән хатын икән. Менә без дөрес тәрбия алмаганбыз, акылларыбыз намаз белән тәрбия кылынмаган, бөтен яшәвебез урам өчен. Менә хатын-кыз күлмәк тектерә, иренә дип тектерәме ул аны? Безгә булса иң простой ситсыдан теге бер капчыкка җиң тагыгыз әле, ярамаган тагамы, ди. Анары чәч ясата парикмахер. Ир өчен дип ясатам ул аны. Бөтенесе урам өчен менә тырнакны кызартып, иренне буяп, чәчне Көдрәләтеп, аякка матур түфлине, матур күлмәк ки, урамда йөрергә кирәк, урамнан үтәргә кирәк. Сиңа йөзләгән кеше күзен тозландырып карап торсын. Өеңдә рәт булмаса, сиңа урамда йөзләгән кешенең күзен тозландырып карап торудан бер мәгънә дә юк. Менә өй өчен яшәргә кирәк. Менә Арабстанда барасыз, гомрәгә барганыгыз бар. Карадан йөриләр, бөтенесе бер төрле бит, Рәдиф хәзрәт, димме? Ә өендә теге ире кайтышка матур киемен киеп тора. Без аны кабул итә алмыйбыз, но бит менә бу дөрес яшәү була. Дөрес яшәү була. Урам безнең менә бөтен бөтен әхлагыбыз, бөтен этикетыбыз, бөтен тырышлыгыбыз урам өчен. Ә урамдагы кешегә әле без авызны да чамалап ашарга мөмкин. Өйгә кайткач пружина кына. Теге хатын теге ике күрше, мин аны сезгә сөйләгән бар бит инде. Ике күрше талашканнар, берсе икенчесенә камбала ди икән, күзе янәшә икән. Судка биргән, 500 сум штраф түләткәннәр. Түләп кайтып килә икән, Күршесе капка төбендә утыра икән. Күрше, мин синең нинди балык икәнен беләм, әйтмим генә, ди икән. Ә менә өйгә кайткач, хатын сиңа нинди балык икәнен әйтсә, без аның атасы ниндирәк баласы булган, бабасының абасы ниндирәк нәсел, балык нәселеннән булган. Бөтен шәҗәрәсен санап чыгарга тиеш. Һәм инде менә Пәйгамбәр саллаллаху матур сүзләр генә сөйләсен ди. Коръәндә аят белән әйтте бит, ир белән хатын бер-берсенә күркәм матур сүзләр генә сөйләсен. Күпмерәк матур сүз әйтәбез бер-беребезгә. Өйдә менә мин үзем дә шулай инде, безнең халык кына шулай микән? Менә хатын иргә, ир хатынга комплимент әйтергә без уңайсызланабыз, ничектер теге бер оят эш шикелле. Бер хатын ирем игътибар итмәс микән дип, ир эштән кайтышка противогаз киеп утырган. Ишекне ачып ире кайтып кергәндә ашарга бармы дигәндә бер нәрсә булмаган шикелле түр якка кереп киткән. Хатыны җылы икән, бернинди үзгәреш тә күрмәдеңмени дип башын борып караганда, әллә чәчеңне кыргансың инде. Менә бер-беребезгә игътибар җитми дә менә. Менә гомер кыска, Яшисе килә, үләсе килми, тормыш та бик рәхәт. Бер әби дога кыла икән, Рамазан аенда үлсәм ярар иде дип. Рамазан аена кергәч авырып киткән икән, Раббым, әле мин бу Рамазанда димәгән идем, дигән. Менә инде шул кыска гына кадерле гомернең ир белән хатын гомере тагы да кыскарак бит. Өйләнгәнче 20-25 елыңны яшисең. Үлем дигән дусның кайчан Сине куып җиткәнен белмисең. Шуңа карамастан, менә кыска гына гомернең тагы да кыска өлешен кычкырышып, талашып, үпкәләшеп, сөйләшмичә нәрсәгә әрәмгә үткәрәбез? Үлгәч җылыйбыз, матур сүзләр әйтәбез. Исән вакытта бер-беребезгә шул матур сүзне әйтсәк, игътибарлырак булсак, бәлки тормыш та матуррак булыр, бәлки гомер дә озынрак булыр иде. Менә шушы бергә яшәүнең бит инде кадерен белмибез. Бергә яшәүнең кадерен белергә кирәк. Әм Аллаһ Тәгаләдән зур әманәт дип кабул итәргә кирәк. Шуңа Пәйгамбәр саллаллаху әйтте, матур сүзләр сөйли алмасагыз, дәшмичә торыгыз, диде. Бер хатын ирен судка биргән, мине сыер дип атый ди икән. Ятсам сыер, торсам сыер, абзарда сыер, туйдым, аерыгыз дип. Судья ирең килсен дигән, ирен әйткән. Сыер дип әйтүдән туктый аласыңмы? Бик тырышсам, туктыйм инде, ди икән. Хатынына әйт икән, ул сине сыер дип әйтүдән туктаса, гаризаны кире аласыңмы? Алам, ди икән. Болар килешкәннәр, судья эшне япкан, кайтырга җыеналар икән, хатын әйберләрен тора икән. Ире, нәрсә мыштыртыйсың инде, мөгез араңа биремен, дигән. Менә шуңа теге бик ачу чыкса да, сыер димичә, теге мөгез арасы дип, теге җайлап, менә әз генә дипломатичныйрак булырга кирәк инде диде. Инде теге Аллаһ Тәгалә һәр кайсыбызга хәерле гомерләр бирсен, бала хәсрәтләре бирмәсен. Инде калган гомерләребезне менә шушы никахлы җәмәгатьләребездә тигезлектә яшәп, менә бүген монда матур итеп очрашкан шикелле, Аллаһның җәннәтендә дә очрашулар насыйп кылса иде. Бик зур рәхмәт барыгызга да. Менә Яңа ел төнендә хәйраныгыз бәлки йокламагандыр да инде. Мин үзем дә унга кадәр каршыладым. Унда ятып йокладым инде. Безнең авылда анекдот итеп сөйлиләр бит, минем кыз тугыздан унда укыганда әти классташлар яңа ел каршылый, мин дә каршылыйм әле дип сораган инде. Мин Мин аны үзем нитмим дә, аны бөтен авыл сөйләде инде теге. Мин әйтәм, бер каршылыгым да юк, кызым, каршылану 11-дә өйдә бул дигәнмен инде. Менә бик зур рәхмәт сезгә килгәнегезгә. Менә Рәдиф хәзрәткә оештырганына. Инде мин бармыйм дип тә әзрәк киреләнеп карадым. Но мин әйтәм, бәлки саубуллашудыр инде, соңгысыдыр, гомерне белеп булмый бит инде. Безнең әби белән бабай бар, теге Киләсе елга үлербез инде, быел Азбиска барып кайтыйк әле дип, я тегендә барып кайтыйк әле дип, шуның шикелле, может әле киләсе елга да киләсе булып кую. Кем белә инде шуңа теге. Аллага тапшырдык, менә Пәйгамбәрбез саллаллаху әйткән, җәннәткә керәсегез килсә, бер-берегезгә якын булыгыз, аралашыгыз. Менә монда минем килү дә бер нәрсә түгел, минем сөйләү дә бер нәрсә түгел. Менә безнең шушы әйтеп җыелып аралашу, 40 кеше җыелган арасында бер чиста күңелле кеше булмый калмас дигән пәйгамбәр саллаллаху Я кайгы белән, я хәсрәт белән, я авырту белән күңеле чистарган бер кеше була. Менә шуның күңеленнән безнең күңелләр дәрес ала. Шуңа менә шушы күңелләргә дәрес ала торган шушы кичәне оештырган өчен оештыручыларга да бик зур рәхмәт, сезгә килгән өчен дә бик зур рәхмәт. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.